Бүгінгі тапшыруыбызның бірінші сәлемін біз зор чиркли авылына йоллыйбыз. 23 июнь көнне үзенең матур туган көнен әлеге авылда гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Куликов Әббәс Муса улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Наилә, кызлары Мәдинә, Лилия, кияве Ринат, оныклары Ясминә, Әсмә Нуркытлылар. Безнең яраткан кешебез искитмәле сабыр, тырыш, тыйнак, барысында үзенә үзе табыштырырга өйрәнгән шәхес. Әлеге булдыклык анарга кичкенәдән үк ятимлек тату аркасында килгәндер. Бары 16 яшендә вакытта әтисен югалтып, ул үз өстенә гаилә башлыгы вазифаларын ала. Инде 31 ел мин яраткан тормыш иптәшем янында гаилә шыгында, таулар ышыгында сыман яратып гомер кичерәм. Алмадай 2 кызыбыз өстенә инде 2 кыз бала оныклар да Аллаһ Тәгалә татырга насыйп кылды. Яраткан тормыш иптәшем. Әгәр язмышымда син булмасаң, бәлки күп сынауларны үтә дә алмыйча сынып калган булыр идем. Шөкер, минем бәхеткә син бар әле. Тормыш бер урында басып тормый. Ул гел алга атлый. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Булгандыр ул рәнҗетелгән көннәр, килсә хәлләреңнән гафу ит. Матур гомер күзләреңә кадәр минем белән бергә кереп кит. Әткәебез, синең алда без түбән генә баш иеп, бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт белдерәбез. Әле ярый син бар бу дөньяда. Гаиләбезнең син башлыгы гына түгел, ә инде тотрыгы, үзәге дә. Кадерлебез, аз булыр күк теләсәк бәхет кенә. Җитмидер шул утыртырга сине тик тәхет кенә. Саулыгың акшамасында кимемәсен шатлыгың. Артып торсын көннәр саен кисәңдәге байлыгың. Һәр иртәне каршыла син, елмаеп, көлеп кенә. Бел кадерлем, безнең өчен шундый якын бер генә. Туган көнең котлы булсын, кырыйк табыннарны. Шатлыклардан бии-бии, шатнатык табаннарны. Хөрмәтле Әббәс Мусеевич, матур туган көнегез котлы булсын. Алда да якыннарыгызның бәхет шатлыгына төренеп, матур гомер итегез, бәхетле булыгыз. Яшьлегемнән китәсе шул китәсе. Кыенла шул яшьлегемә сау бул диеп әйтәсе. Гомерләр сулардай сыман, агада ага икән. Яшьлегем нигә сыңарта, калада кала икән. Гомерләр сулардай сыман, агада ага икән. Яшьлегем нигә сыңарта, калада кала икән. Ай чакларда төшләремдә яшьлегемә мин кайтам. Урам буйлап дуслар белән җырлап йөри сыман. Гомерләр сулардай сыман, агада ага икән. Яшьлегем нигә сыңарта, калада кала икән. Тукта диеп өндәшсәң дә, туктатып булмый аны.
Her nersening üz vakıtı, yaşlıkning da üz şadı. Ömürler sularday sırman, ağada ağayken. Yaşligim nige sığmarta, qalada qalayken. Ömürler sularday sırman, ağada ağayken. Yaşligim nige sığmarta, qalada qalayken. Yaşligim nige sığmarta, qalada qalayken. Qalada qalayken, qalada qalayken.